Редакцияда пәнжешәмбе иртәсе сишәмбенеке төслүк кызыгы белән башланып китә. Татар, рус, чуаш телендә эш газета әзерлисе бар кызларның. Берәүләр газета полосаларын тикшерә, икенчеләре мәкаләләренә соңгы төзәтмәләр кертә. Шул арада әзерләре Вёрскага җибәрелә. Баскычтан астан өскә булачак газета номерының караламасы йөри башлый. Дизайндагы яңа үзгәрешләр белән без газетаның эчтәлеген үзгәртү, аны тагы да яхшырак итү өстендә дә эшлибез. Хәзер коллективыбыз яңа темалар өстендә эзләнә. Аларны яңаша бирү, халыкка якынрак булган темалар белән баету өстендә эшлибез. Газета районда яшәүче һәрбер кешегә кирәкле булсын өчен тырышабыз. Вёрская ясаучыларда айрым җаваплылык. Әзер материалларны укучылар кызыксындырырлык итеп урнаштырасы, газетаны заманча креатив итәсе. Безгә Татмедиа шундый реестр шаблон бирде, без шушы шаблоннар буенча эшлибез. Монда барлыгы 123 шаблон. Аны безгә баш мөхәррир сайлап бирә һәм шуның буенча верстат итәбез. Бу шаблон белән эшләргә җиңелрәк, чөнки бер төрле стильдә эшлибез без. Фотолар зуррак була. Һәр фото астында без язабыз, кем фотода төшкән. Һәм шулай заголовоклар зур булгач, укучыларга җайлы. Минем кулымда Дуслык газетасының элеккеге дизайнда чыккан номеры һәм яңартылган форматтагысы үзгәрешләр күзгә күренеп тора. Ә менә алар яхшы яккамы, әллә инде киресенчәме? Соңгы сүз газета укучыдан. Районканың яңа дизайнын аны укучылардан да объектив бәяләүче юктыр. Асы яхшы инде, харфләре булган безнең яшьтә хәзер. Үзлексез күрмәйбез. Рәк язгач уңайрак, мотор, газетагыз яхшы эшли. Тагын яздырабыз Алла теләсә. Еллар яздырабыз инде, әни яздыра. Әни күбесенчә, үземдә караштырган шунда шый. Кирәк инде район газетасына чигендә алдарсы булмый бит инде. Тормыш булгач. Мин аны инде гомер буе алдырам инде. Белгәннән бирле алдырам. Районда хәбәрләрне карыйм инде иң алдан. Аннан инде белдерүләр карыйм. Белдерүләр үзгәргән бүтән җирдә әйбәт. Фото, анда объемы да күп бит инде аңлайм. Кибетләрдә ашамлыкларга кытлык бармы? Кепшәкләрне ничек алмаштырырга, чәчүлек ырлык сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә? Уларның барысы турында да газетаның чираттагы санынан белә аласыз. Әлбәттә, язылган булсагыз. 89 яшь үткәннәргә нәтиҗә ясап, тыныч, салмак кына хәрәкәт итә торган чор. Тик Дуслык, Дружба, Туслык район газетасына түгел, үз укучылары өчен яраткан булып калу, яңаларын җәлеп итү максатында яше арткан саен яшәрә бара торган басма ул.